Фигураларым дип әйтү. Юк, барысыныкы да түгел. Менә минем Камил өйләнгәндә нинди төз гәүдәле булса, хәзер дә нәкъ шундый. Ну, аңа Ганеева методикасы бик каты тәэсир иткән, күрәсең. Юк, аңа Ганеева мәхәббәте эләкте. Менә бит. Әйдә әле хәзерге теорияне практикада сынап карыйк. Әйдәгез. Менә хәзер сәхнәгә чыгасы артистыбыз быел җәй айларында гына өйләнде. Нинди үзгәрешләр булган икән? Әйдәгез әле, карыйбыз. Соң аның өйләнгәненә бит әле бер генә ай да юк бит әле. Нинди үзгәреш булсын? Эй, Венера хатына. Менә ул егет турында мин сезгә хәзер бер э, табышмак әйтәм. Менә ул сәхнәгә чыкканда, әйме, бер 11 килога арта да куя. Сәхнәдән кире кереп китә икән, 11 килога, төгәл 11 килога кими. Чөнки беләсезме, аның менә бу өлеше съемный. Вот везет кешегә мәйтәм, ә? Аңладыгызмы, юкмы? Кем әле бу? Сәхнәдә талантлы баянчыбыз Рәзил Камалов! Алкышлар белән каршы алыгыз, дуслар!